Ярар, әйдә, инде традицион сорау, иң беренче, ничек кәефләр, хәлләр, ни эшләр бетерәсез? Аллага шөкер, өйдә утырабыз. Бер кая да Сезнеке ничек? чыкмыйсызмы? Ә? Бер кая да чыкмыйсызмы дим. Э, эшләр буенча гына. Кибет. Ашарга кирәк бит. Эшләр буенча шул ашау йөртә инде, әйме? Ул иң мөһим эш хәзер. Әйе. Ни артык килолар җыелдырыр дип курыкмыйсызмы соң? Тазардык инде. Эй, Гөлсирин! симергәнсең инде, чистый. Гөлсирин тазарды. Тазардым. Әнә Азат тазарды. Юк, Азатка ипи ашамый, мин генә ашыйм, шуңа тазардым мин. Субханалла, субханалла, күзләр тия күрмәсен инде. Азат, Ау. Менә шушы үзизоляция вакытында э, нәрсәләр пешерәсең, Гөлсирин? Ой, төрле нәрсәләр инде. Юк, син Нәрсә- тырышып әйт, төгәл әйт безгә. Манты, Так. гречка, О, сездә кара бодай да бар. е, бездә макарон да бар, Ай-яй. Бәрәңге. бәрәңге, Байларча, байларча. Мин хинкали ашаттым үзен. Кыстыбай. Ясаттым ди. Ә, теге. Юк, юк, ашаттым. Ир кеше, ир. Ә. Юк. Дәй, минем дус егет алып килеп бирде. Дус егет ясый. Ә, шунда теге кухнядан ял бирдең ахры Гөлсирингә бераз. Әйе, инде әзрәк ял итсен дим. Безнең никах көне иде, шуңа әзрәк ял иттердем. О, котлыйбыз. Бер ел булды. Рәхмәт. Бер ел булды, әйе. Я, ничек соң, Гөлсирин, бер ел уже? Кияүдә рәхәт соң? Рәхәт инде, кайбер көннәрне ашарга пешерә бит. Тагын нәрсәләр эшлисез үзизоляция вакытында? Бөтен өйне җыештырып чыктык, бөтен шкафларны аралап бетердек. Икегез дә җыештырдыгызмы? Мин контролировать иттем. Син диваннан юнәлеш биреп тордыңмы? Әйе, бөтен нәрсәгә контроль кирәк ич. Нәрсәбез җырлыйбыз, туры эфирларга чыгабыз, э, җырларны өйрәнәбез. Әле э, э, җырлар яздырасы иде, студияләргә барып җитеп булмый. Үзегез беләсез. Репетицияләр ясыйсызмы соң? Репетицияләр Әйе, ясыйбыз. дәрескә дә кереп чыгабыз кайбер чакта. Венера хатын белән туры эфирдан дәрес үткәрәбез. Әйдә репетиция формасында бер җыр алайса сездән. Әйдә Гөлсик. Тагын бирәмме? Юк, инде э, минусовка белән ярыймы? Ярый, акапелла да ярый, минусовка белән дә ярый. Азат гармунда уйнап җырлатса да ярый. Әйдә мин э, акапелла гына кошларым җырлыйм. Әйдәле, әйдәле. Иң беренче җырларымның берсе. Кайткан кошларым кабат китмәгез ерак илләрдә иркен димәгез туган ил ямьле сулары тәмле сызылып аккан таңнары ямьле. Ай, молодец! Гөлсирин, менә Азат сиңа Гүлсик дип эндәшкән иде, име тагын кем дип эндәшә ул сиңа? Кәефе килсә матурым ди шунда. Киресенчә кәефе бозылса? Гөлсирин ди. Ә, теге коры гына. Әйе. Әйе. Гөлсирин. Азат. Бөтен кеше шикелледер инде ул. Ну, бүгенгәндә, ну, менә миңа Гөлсирин дип эндәшә икән, аңлашыла инде, все. Сүгенүгә тиң. Кәефе юк, все. Аңлашыла. Ә син Азатка кәефең булмаганда, әллә син бөтенләй дәшмисеңме аңа? Мин дәшмәскә тырышам, әйе. Минем шундый гадәтем бар. Ә? Ә без хәтта э, бер бер фронт кешеләре була торып та, әйме? Э, хезмәттәшләр була торып та, ничектер сезнең э, мәхәббәтне, сезнең арагызда булган мөнәсәбәтне без дә теге соңгылар рәтендә булып кына белдек. Теге концертларда очрашканда Гөлсиринне кочаклап исәнләшкәндә генә Азатның мыеклары тырпая иде, борын төпләре киңәя иде. Шуннан гына сизеп алдым, монда сезнең Да! бар икәнлеген. Да, даже мин аны сизмәдем, Рөстәм. Син бит улакта минем белән мәшгуль идең. Ни өчен шулай сер итеп сакларга булдыгыз сез үзегез мөнәсәбәтләрегезне? Давай. Ничек нигә сакларга булдык, мейле ничек алай саклый алдыкмы? Икесенә дә җавап бирсәң була. Ничек нигә нигә Без шәхси тормыш булганга күрәдер инде ул. Мәхәббәт бит инде тынычлык ярата, беренче очракта. Китап сүзе сөйли бу, китап сүзе. Юк, юк, чынлап. Без мәсәлән, мәсәлән, мин үзем каршы идем кешеләр сөйләвенә, нәрсәдер дөресен әйткәндә, чәйнәүләренә дип әйтик инде. Лучше үзебезнең тынычлык кына дип. Ә иң беренчесе, без үзебез дә белмәдек, без кайчан йөри башладык, аралаша башладык. Без бик якын дуслар идек. Калдыгыз. Әйе. Иң, иң беренчесе шул, шул. Аннан соң инде Аннан соң инде менә ничектер шунда килеп чыкты, йөри башладык, но без инде шунда сөйләштек. Лучше кеше белмәсен дип. Әйе, әллә нинди хәл була дип. Әйе. Сакланганны саклармын дип шунда. Күз тимәсен дип әллә, нәрсәгә китерә ала иде инде бу шулкадәр? Ну, сөйлиләр бит инде барыбер. Нәрсәгә китерә ала? Э, тормышта төрле хәлләр була ди бит инде. Әгәр дә мәсәлән, Тәүбә, тәүбә, берәр нәрсә килеп чыккан булса, матур килеп чыкмас иде. Мәсәлән, без инде әгәр әйтсәк, без Гөлсиремә йөрибез дип э, әйтәбез дә, аннары э, Алла язмасын нәрсә булса килеп чыккан булса, ул э, матур күренеш булмый иде. Аннан соң менә э, концерт барышында Азат миңа тәкъдим ясады. Аны бит инде кемнәрдер сизеп йөргән, кемнәрдер болар кавышсыннар иде дигән теләк белән йөргәннәр инде. Менә үземә дә сюрприз булды, кешегә дә, халыкка да. Ә, ну, аннары бит инде киресенчә, хәтта артык пиар адымнар китте сезнең менә шушы мөнәсәбәтләрегез буенча. Башта яшердегез, аннары шуның турында гына сөйләде бөтен дөнья. Ә өйләнгәчме инде? Йо, өйләнгәнче дә инде анда Гөлсириннең дә анда әйтик, язмаларда, басмаларда булды интервьюлары. Тәртип бозып алган идеңме соң син анда, Азат? Нәрсә булган иде анда? Ә, ну, тәртип бөтен кеше боза инде. Яшь чаклар, җүләр чаклар. Ә хәзер? Аллага шөкер, тфү тфү тфү. Семьянин. Матур э, яшәгез, менә шулай матур пар, матур гаилә булыгыз һәм шушы матур дуэт дигәнне исбатлап бер дуэт Рәхмәт. килә. Давай. Музыка булыр инде. Нәрсә? Э, э, Нәрсә җырлыйсың килә Азат? Э, хәзер әйтәм, хәзер әйтәм. Юк, хәзер куям лучше. Ага. Нишләп йөрәкләрне куймадың? Икәүне. Менә икәүне җырлыйсы килә миңа. Музыка сезгә бәлки ишетелмидер. Төшеп ерак җирләргә, аккош төшә күлләргә, бәхеткәен эзләргә. Мин дә төшәм күлләргә, аккошларны күзләргә, бәхетемне эзләргә. Йөзәсе иде күлләрдә, аккошлардай парлашып, үтәсе иде гомерне, шул кошлардай аңлашып. Яшәләр иде бәхеттә, пар кош булса әгәр, йөрәкләр тибүләреннән туктаганнарга Елама. Күлләренең зәңгәр су төсе, вак дулкыннар тибрәлеше, иркәләп җилләр исә. Башларын башларга салып, сөю назларында калып, аккошлар дулкын ишә. Күлләрдә аккошлардай парлашып Үтәсе иде гомерне шул кошлардай аңлашып. Яшәлер иде бәхеттә, Кара кош булсак әгәр, Йөрәкләр тибүләреннән Туктаганнарга кадәр. Без монда ничек әле? Биибез. Без монда биибез. Монда хәзер биергә тиеш. Юлесләрне гизә, гизә, Дулкын дулкын уйлар йөзә, Сокланып бакышларга. Аккошы бәхетләрне тели, Аккош сөюләрен тели, Адашкан язмышларга. Йөзәсе иде күлләрдә, Аккошлардай парлашып. Үтәсе иде гомерне, Шул кошлардай аңлашып. Яшәлер иде бәхеттә, Кара кыш булсак әгәр, Йөрәкләр тибүләреннән Туктаганнарга кадәр. Туктаганнарга кадәр. Туктаганнарга. Булды! Рәхмәт. Азат, э, Гөлсирин, менә э, өйләнешкән, өйләнештегез бит инде, әйме? Менә шунда беренче мизгелләр, беренче вакытлар. Әллә бер ай туй иттеләр шунда. Һәм менә хәзер, бүгенге көндә, менә шул арада нәрсә үзгәрде һәм гомумән сез үзегез үзгәрдегезме? Мин мин әйтә алам, Азат үзгәрде. Ничек? Гаиләле кешегә әйлән. Ничектер барыбер гаиләле кешегә әйләнде, игътибарлы, әйе. Азат үзе дә аптырап куйды. Игътибарлы, мәсәлән, э, миңа карата барыбер хатын хатын ди, яратам ди шунда барыбер. Ничектер гаиләле була башлады. Син ышанасың инде шунда. Ну, мин ышанам, мин наивная. Флаг белән яратам бит. Ник еш Ну, мин э, мин сөйләгән сүзне тыңлыйсың да, шулай катырак яратасың. Так. Дөрес сөйлим, Так, дөрес. ярар, ярар. Ә, дөрес сөйлисеңме или хәзер Э. дөрес сөйлисеңме? Юк, хәзер дөрес сөйлим. Менә Ә миңа? гаиләлек кешеләр шундый инде. Менә шушы э, бер ел эчендә ничә тапкыр э, үпкәләшеп өлгердегез инде? Ул күп була инде ул бәләкәй-бәләкәй. Без, ә, мин әйтә алам нәрсә үзгәргәнне. Э, элек без талашкач, без э, ике-өч көн, дүрт көн даже сөйләшмичә йөри алабыз. Ә хәзер без талаш... Күрешмибез бит инде, беребез бер квартирада, беребез бер шәһәрдә йөри. Ә хәзер талашкач, без э, бер сәгать, ике сәгать, кайвакыт 15 минут. Э, дуслашу ысуллары нинди соң? О, әйбәт. Әйбәт кенә булсын. Менә, әй, карагыз әле. Э, ай буе туй иттеләр дигәннән чыннан да никах көне булды. Аннары ничә көн туй булды, аннары тагын концерт программасы да туй белән э, бәйләдегез. Э, ничә көн булды әле Азат туегыз? 5 көн, 4 көн булды безнең, 5 көн концерт дип саныйбыз инде без. Болай 4 көн булды. Официально. Әйе. Әле аның рәсми булмаганы да бар име тагын? Юк инде, туй, мәсәлән, туй үзе ике генә көн булды официально. Ә никах анда алар Безнең никах ике көн булды дип саныйбыз инде без. И туй ике көн. Рәсми булганнары да бар инде, булмаганнары. Ансы инде теге кызны өйгә алып кайткач, э, бездә килен юабыз дип сөйлибез инде. Ансы рәсми түгел инде. Тукта, килен юабыз. Мин килен токмач ишеткәнем бар әйме. Э, килен сөрү, килен юабыз бу нәрсәне? Бу килен юабыз бу э, ничек? Егетләр, егетләр арасында йөри торган сүз инде ул. Дуслар җыелышалар минем өйгә. Без юабыз, мине котлыйлар. Ә, Килен синең чәй ясый. дусларың? Әйе, дуслар, аннан инде ахырдан э, килен чәй эчәләр. Килен чәй ясап бирә инде дусларга. Ә, Э, Чәйгә хәл калса. Ә синең дусларың э, бәйрәм иткән арада килен нәрсә эшли? Килен, Ашарга э, пешерә микән инде? әйе, әйе. Кунакларны карый. Карагыз Мин әле. Менә мин хатын нинди уңган дип. Әй, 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 әй. Ваһапов фонды белән бит инде эш гөрләп бара. Сез бит инде безнең ваһапчылар дип әйтик әйме. Э, һәм менә гафу итегез, шул сорауны бирәсем килә. Ваһапов фонды туйга нәрсә бүләк итте? Ваһап фонды туйга Туйга беренчедән безнең никахка никахка зур бүләк алып килгәннәр иде Рифат Ахметович. Мин хәтерләп бетермим, кунаклар күп иде. Беренчедән игътибарын бүләк итте. Ә, башта Димәк? Рифат Ә, юк. Ахметовичтан, э, Иң- хәер фатиха алдыгызмы башта өйләнешер алдыннан? Әйе, Азат, мин, Азат мин алган. алдым. Мин белмичә калдым. Вагап фонды иң беренче бүләк миңа ясады Гөлсиринне. Менә шулай дим әле. Ай, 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 ай. Рифат Ахметович һәм монда галочка куйды инде сиңа моның өчен. Алайса, чыннан да шулай инде. Әйе, әйе. Белмим инде нәрсә булгандыр. Так, Гөлсирин акапелла бер җыр башкарды, дуэт яңгырады. Азат, бәлки сольный берне? Әйдә. Нәрсә җырдым микән? Э, Оныттым. Фирдәүскәй. Юк инде һаман әкрен җырлар. Фирдәүс Фирдәүскәй. Әйдә, Фирдәүскәй. Кошың кара буең зифа керфегең бөгеләдер. Кошың кара буең зифа керфегең бөгеләдер. Синең өчен җан кисәгем Фирдәүскәй, кара күзкәй, үзәгем өзеләдер. Синең өчен җан кисәгем Фирдәүскәй, кара күзкәй, үзәгем өзеләдер. Молодец. Неожиданно булды бугай бу. Карале, э, сезнең төркемдә иң яше кыз кем әле? Зәлилә. Зәлилә, әйе. Зәлиләгә бераз дедовщина булдымы соң, Гөлсери? Ай. Берәр нинди кабул итү йоласы булдымы алайса? Э, без как обычно әйбәт кабул итәбез инде. Вот аны уйлап табырга әле Рөстәм. Ничек атала ул? Посвящение дип атала әле ул? Әле шундый нәрсәдер. Шундый бер нәрсә уйлап табырга әле, әле уйлап тапмаган, андый нәрсә булмады әлегә. Әйе, Ваһап фондында керүчеләр теге ант эчереп, антлар биреп, аяк кул йөрәккә куеп. Безнең барысы да гастрольләрдә инде иң кызыклы вакытлар. Әйе, иң якын танышлар гастрольдә. Әйе. Нәрсә Талашабыз да, дуслашабыз да. Нәрсә инде? Юл. Һаман юлда. Ә, менә әле ул юл юл дип сөйлибез дә, юл бит әле ул озын. Анда төрле маҗаралар була, уйнашабыз да, көлешәбез дә, җылашабыз да. Нәрсәгә